Күшті алғышларыңыз бек зор рахмат. Мұхтарам қонақтар, барыңызға да шушы матур бейремді көруімізге біз бек шатпыз. Мен дұрыс келіп ләктім етеймі? Мұнда буалар жиылған, деймі? Буалар бейт. Қойса оларында. Шешқап. Бегутей. Вольнистан. Қорақсен. Такым, Ташкешу. Суық-суық, міне отақлы суық-суларында. Алайса, дұрыс келіп ләккенбіз екен, мұхтарам қонақтар, сіздің шушы матур күнде, шушы матур бинада сәлемлерге біз бек шатпыз. Танышып өтейік, менің есімім Роберт Мұртазин болашақ. Бүгін шушы матур мезгілерін сіздің білен бірге өткерермін деп ойлаймын. Һәм енді менің ойлауымша кім шушында, шушы Мәскеу өзегінде, шушы біздің бош қалабызда буалар жиыныр деп, жиыны ихтимал деп кім ойлаған екен, әмәләкен шушы күнде біз барымызда жиылған. Енді демек, бүгін шынақта матур буалар бейремі деп айтсам да дұрыс болар. Барыңызға да өзімізге күшті алқышлар. Енді шушы матур мейрамымызны башлар үшін ашылмасыз деп ышанам. Сіздің үшін бір матур жырыбызны да бөлек етесі келе. Рәфиға еттік. Сенен де бала бұл дүния. Gülmek tuzak, yıllar burazna sızak. Mal mülketçi yarendeler, bir-birsin uza. Senden de pala bu dünya, bugünden de palaşar. Her birimiz bir gün hıday, marşısında başar. Senden de pala bu dünya, bugünden de palaşar. Her birimiz bir gün hıday, karşısında başar. Var dünyada her kimden de nasip olan ölüşü. Hıday yazganından eli uzamayan bir kişi. Senden de pala bu dünya, bugünden de palaşar. Her birimiz bir gün hıday, karşısında başar. Senden de pala bu dünya, bugünden de palaşar. Her birimiz bir gün hıday, karşısında başar. Yakınlarını, kadirlerini, iman bulsun canlardan. Biz Xudaydan bayılık düğün, sağlık sorik dağlardan. Senden de pala bu dünya, bugünden de palaşar. Her birimiz bir gün hıday, karşısında başar. Senden de pala bu dünya, bugünden de palaşar. Her birimiz bir gün hıday, karşısında başar. Bugünden de palaşar. Her birimiz bir gün hıday, karşısında başar. Her birimiz bir gün hıday, karşısında başar. Biz de endi şuşa matır kişimizde
Безнең шушы матур кичәбезне ачыр алдыннан, инде официаль рәвештә ачыр дип игълан иткән өчен, сезнең рөхсәтегез белән шушы сәхнәбезгә Әнвәр Өмәровичне чакырыйк әле, көчле алкышларыгыз астында. Сезгә сүз, рәхим итегез. Рәхмәт, Бекзор. Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Сезне барыгызны Мәскәү милли мәдәни мөхтәрият исеменнән сәламлыйм. Сегодня у нас, я не побоюсь этого слова, уникальные мероприятия, потому что несколько таких присутствует моментов, которые еще не были в этом доме никогда. Первый из них это то, что здесь впервые проводится праздник района Республики Татарстан. До этого никогда не было ничего подобного, и Буинский район в этом, я думаю, что и во многих других вопросах является передовым. В этом доме проходило много мероприятий национальных, межнациональных, республиканских, народов Российской Федерации, народов других стран мира. Никуда не денешься нижегородских деревень. Но еще раз повторю, район Татарстана в этом доме впервые, и мы этому очень рады. Ничего не берется, не возникает из ничего и не исчезает бесследно. И для того, чтобы это мероприятие прошло в стенах нашего исторического татарского культурного центра, нужна была какая-то первопричина. И эта первопричина, конечно же, правильно, Алсу Фаткуллина. Аплодисменты. Алсу сама по себе выдающаяся личность, на мой взгляд, без всякого преувеличения. Потому что она создала коллектив, который тоже является уникальным. Даже трудно найти короткое название этому коллективу. Бывают танцевальные коллективы, бывают фольклорные коллективы, бывают инструментальные коллективы. А коллектив НУР, возглавляемый и созданный Алсу Фаткуллиной, включает в себя очень многое. Например, вы видели тальянки, да? Это большая редкость в городе Москве и даже, можно сказать, в настоящее время и в масштабах Российской Федерации. Алсу, у нее вокальный коллектив, но в то же время очень много танцевальных номеров. Алсу проводит театрализованные мероприятия, сама придумывает сюжеты или берет в основу какие-то классические, народные или другие сюжеты и демонстрирует на сцене вот эти мини-спектакли, причем делая сама же и с помощью своих членов своего коллектива декорации. И в этом смысле это тоже единственный коллектив в Татарском культурном центре. Правильно делает. Фотографтар бар ма бізде? Согарга. Согарга, не знаю, правильно ли по-казански, но по-нижегородски Согарга это значит сфотографировать. Жәмәғәт, менә шундый матур сүзләрне мен Әнвәр Умаровичтан, ул бит директор безнең татар йортыныкы. Беренче тапкыр ишетәм безнең турында. Менә бер күрүче дә юк иде. И Алсу и в Татарстане известно, она многократный, многолетний участник такого замечательного праздника в Казани, как Уйнагыз гармоннар Татарстанның туган көненә кайтам һәр җылны бөтен эшләремне ташлап. И становится там лауреатом. Давайте пожелаем Алсу и ее коллективу дальнейших успехов. Давайте пожелаем одному из передовых районов, земледельческих районов Республики Татарстан, успехов и, как говорили в советские времена, переходящего красного знамени. И будьте нашими гостями почаще. А сегодня пожелаем ансамблю НУР творческого вдохновения, а всем нам приятных впечатлений от сегодняшнего вечера. Бекзор Ахмед.
Большое спасибо, Анвар Омарович. Ну и, разумеется, с вашего позволения, уважаемые гости, у нас есть среди нас еще один почетный гость. Позвольте также пригласить к микрофону для приветствия Фаиля Муджиповича Ибятова, заместителя руководителя региональной татарской национально-культурной автономии Московской области, доцента кафедры Государственного университета управления, кандидата исторических наук. Ваши крепкие аплодисменты. Рахмет. Исәмне сез дуслар, кардашляр. Но буду говорить по-русски, наверное, чтобы не ломать свой родной язык. Ну, во-первых, я всех приветствую, всех буинцев в этом зале. Я сам первый раз в этом зале, не знал, что такой прекрасный зал есть. Вот. Что бы хотел сказать? Да, мы открываем землячество, наверное, одни из первых в Подмосковье, да и в Москве, наверное. Вот. И думаю, что сами буинцы, они всегда были активные, и думаю, у нас все получится. Я тоже подключусь. Я сейчас только что разговаривал, значит, с землячеством буинцев в Казани. Эрик такой есть у нас. Вот. Он пожелал нам тоже, как говорится, добрых дел и напутствие дал, чтобы мы, как говорится, дружили, общались и двигались вперед. Также позвонил мне известный наш руководитель Государственного буинского театра драматического Раиль Садриев. Тоже пожелал нам плодотворной работы. Говорит, я в любой момент, когда надо будет выступить перед земляками, всегда готов. Он будет 7 мая здесь, 7-8 мая, со спектаклем. Я сейчас не знаю, где будет спектакль. Он сам выступает. Вы, наверное, знаете его спектакль, вот последний, где он в качестве монолога выступает. Знаете, да? Вот. Ну, что бы я хотел сказать. На самом деле потенциал у буинцев огромный. Я сам живу в поселке Малаховка, и занимаясь историей, мне пришлось покопаться немножко в исторических документах. Есть такой поселок Родники, наверное, Ишитегес, да? Вот. Там была некая в свое время, послевоенное время, андатровая фабрика. И так уж получилось, что там оказался директор этой фабрики, татарин, сейчас не помню, как его фамилия, но если надо будет, все узнаем. И он пригласил оттуда рабочих, специалистов именно с Буинского района. И, по сути дела, они основались в этом поселке Родники. По сей день живут их племянники, внуки, правнуки. Ну, конечно, размежевалось все. И мы первую мечеть, кстати, в Родниках построили именно на этой почве. Вы знаете, что в Родниках есть мечеть, есть мусульманское кладбище, захоронение. Вот. Так что я думаю, что у нас огромный потенциал. Также поселок Октябрьский, знаете, да? Там тоже ткацкая фабрика была. Еще до войны, при царе, когда только эту фабрику открыли, туда поехали буинцы, ну, работать на эту фабрику. Также остались, ну, сейчас уже несколько поколений прошло, но все равно отголоски есть. Что еще хотел сказать? Значит, в этом году я являюсь как бы основателем и учредителем нашей областной организации татар Московской области. Мы ее, значит, 25 лет назад зарегистрировали в моем частном доме, потом она разрослась и пошла по всей Московской области. Сейчас порядка, Альфия, сколько у нас? 25, да, наверное, организаций действующих. Да, действующих 25, но очень много, которые не зарегистрированы, без образования юридического лица работают. Поэтому вот в этом году исполняется 25 лет нашей организации, и мы решили провести этот сабантуй областной в городе Люберцы. Сейчас идет подготовка, серьезная подготовка идет, и приезжал глава Буинского района Безгакильде, его замы все приезжают, артисты приезжали, уже всю площадку посмотрели, все определились, и сейчас активно работаем. Я думаю, что кто был вот в прошлом году на сабантуе в Дубне,
Он, говорит, поразил всех своей красотой, значит, могуществом таким. Ну, там все-таки Волга течет, поэтому все было там красиво. Но мы, думаю, что Сабантуй проведем этот не хуже и постараемся его сделать лучшим. 175 буинцев приезжает в этом году к нам. Все, мы уже определились, где их встречаем, где расселяем. Они приедут на 2 дня. Вот. Будут артисты, будут известные певцы. Сам Раиль Садриев приедет. Вот. Будут известные наши девочки, которые выступали на «Голосе», на детском «Голосе», вот, который занял первое место. И, значит, 2 девушки, которые выступали, значит, на взрослом «Голосе». Они тоже, все с ними уже договора заключены, подписаны. Поэтому я, к чему это говорю, я хочу, чтобы вы все буинцы, всех своих друзей, близких привели на этот Майдан. И думаю, что всем вам понравится, потому что я уже обратил внимание, когда я приезжаю в Буинск, я каждый год приезжаю на Буинский Сабантуй, уже, наверное, лет 15 езжу туда на Сабантуй, и могу сказать, что колорит, значит, вот этого Майдана, он превосходит все. Я был и в Набережных Челнах, и в Елабуге был, и в Казани бывал на Сабантуях на многих, да. Но вот тот Майдан, который есть в Буинском районе, конечно, вы все знаете, вот эта площадка огромная, она, конечно, поражает всех, вот, как говорится, всех гостей, ну и всех, наверное, буинцев. Но что я еще хотел сказать? Давайте мы сегодня уже не будем, наверное, как-то организационными моментами заниматься, но я бы хотел, чтобы наше землячество приняло бы форму такой, какой-то, по крайней мере, юридическую форму какую-то мы приобрели бы. Ну, может быть, не сразу, вот, надо будет выбрать каких-то активных людей, лидеров и двигаться, значит, вперед. У нас потенциал огромный, очень много буинцев, у меня друзей, вот сегодня только мне позвонили, говорит, Фаиль Мужик, что ты там позвонил, 15 человек только в Малаховке живут буинцев, понимаете, 15 человек, вот, поэтому давайте собираться, давайте общаться, давайте проводить разные концерты, мероприятия, знакомить молодежь, значит, нашу, которая испытывает сейчас огромные проблемы в знакомстве, вы все прекрасно знаете об этом. Вот. Я как значит, сотрудник образования, я уже не кандидат, уже и докторскую защитил. Это старая, значит, да, я доктор экономических наук, поэтому занимаюсь именно проектами, которые нужны молодежи. Нужны молодежи, и молодежь требует эти проекты. И вот эти все вопросы мы можем в маленьком, как говорится, составе решать, помогать, содействовать открытию бизнеса, трудоустройству на работе и все остальное. Вот. Ну, вот такие, значит, планы, вот такие предложения. Если вы их поддерживаете, то начнем работать с вами. Вот. Сабантуй у нас будет 15 июня. 15 июня, запомните. Город Люберцы, парк культуры рядом с администрацией. Да, Сабантуй будет невероятный Сабантуй по своей грандиозности, по своему масштабу. Понятно, что там площадка не такая, как у нас в Царицыно, да? Но по насыщенности я считаю, что будет очень такой сильный, мощный Сабантуй. Будут артисты, заслуженные артисты приедут из Татарстана. Уже изъявили, я сейчас не могу сказать кто, но уже есть 2-3 артиста, которые приезжают к нам в Москву, значит, выступают на наших московских площадках. Они к нам приедут, мы уже с ними подписали договора. Плюс вот эти 3 девочки будут, которые поразили в свое время всю нашу страну своим голосом. Так что вот такие вот дела. Но сегодняшнему вечеру я пожелаю, как говорится, добра. И мне очень понравился молодой человек. А вы откуда приехали? Я? Да. Смотря когда.
Не, вы здесь московские? Ну, уже, да. Вы хорошо поете, мы вас этот... Я вас фотографировал, на заметку взял. Бигзрахмат. Вот так вот уже и на заметку взяли. Мне кажется, после вашего выступления можно перефразировать Тургенева о том, что какого русского не возьми, найдешь татарина, какого татарина не возьми, найдешь буинца. Да, Бигзрахмат, жылы сөзләрегез өчен инде без дәвам итәбез безнең бәйрәмебезне, концертыбызны. Сезнең өчен янәдән дә бер матур җыр бүләк итсәк, әйбәт булыр дип уйлыйм. Киттек. Devam etamiz. Men tege o'zim Nijnevartovsk shaharida tug'ilgan bo'lsam da, Qozonda o'ssam da, baribir o'zimni buva malay, qo'ybish malay deb o'ylayman. Chunki unga buva degash nechikdir tege jilib bo'lib ketadi. Chunki kichkinadan nanam degan so'zni eshituv ul bizning buva rayonida bor. Boshqa rayonlarda yo'q bunday so'z. Menga kichkina chaqdan nanam deb aytadilar. Shunga ko'ra osholmasangiz, hozir shu bizning sahna turimizga eng opitli, eng ulug' qonog'imizni chaqirasimiz keladi. Nurzida Paslahiyeva, sizga so'z
Рәхим итегез, көчле алкышлар белән сезне каршы алабыз шушы матур сәхнәбездә. Рәхим итегез. Hürmetli dostlar, isenlermisiz? Uzgan beyramlar bilen sizning barıgızны da şın köngülümden, şın yüregimden kıtlayım. Rahmet siňe alsın. Şuşulay bitinibizne mine köpme tanışlarybızny gördük, köpme şunday bugün his geçirem men. Mine aytyp bitirgisiz endi, aytyp bitirgisiz. Mine Fail Mujipovich aytdy bu yigit qayan kelgen dep. Siz endi barıgız da bilesiz. Bizning qaybiş talantlarga bik bay awal. Mine Tataristanның, Россиянның халық артисты Фирзар Муртазинның племянниги бит bu. Mine 3-nji pokoleniya artistlar, onun yetisi de artist, Kerim Tunçurinның atqazangan artisti. Robert Murtazinga kol çabıgalı. Men endi jırlay almam, наверное. Bik волнуюсь, гафу etiniz.
Менә Робертның телефонын алыгыз. Ул сезгә ярдәм итәр, туйларны, бала туган мәҗлесләрне уздырырга. Бик талантлы малаебыз безнең. Менә барыгызга да зур рәхмәт. Нурзия апа, бик зур рәхмәт. Минем продюсер. Алкышларыбыз бик зур рәхмәт сезгә. Инде без дәвам итәбез һәм бер сорау бар сезгә, мөхтәрәм кунаклар, мөхтәрәм дуслар. Менә 1929 елда кайсы авылда беренче колхоз барлыкка килә бу районда? Кем белә? Маяк. Так, Маяк колхозы дөрес җавап кайсы авылда? Кайбыш. Тагын нинди авыллар бар анда? Нырлат. Пушинке. Наратбаш. Әйе, дөрес җавап. Әлбәттә инде хәзер шушы сорауым нәрсәгә дип уйлыйсыздыр. Хәзер сүзне Нырлатларга бирәсе килә. Кичле алкышларыбыз астында без чакырабыз шушы безнең мәйданыбызга Фирдәүс Гатина кичле алкышларыбыз рәхим итегез, сезгә микрофон тапшырабыз. Исәнмесез, хәерле көн якташлар. Мин Нырлат. Менә бу Асадуллаев йортында инде 20 елдан бирле Мирас ансамблендәнең солисткасы. Бүген җырлап булырмы юкмы? Аны сәхнәдә җырлыйдыр. Бергә безнең ансамбль бүген инде ялгыз гына сезнең каршыда җырларга уйлыйм. Вот бик күптәннән бирле инде мин Мәскәүдә торам, Лыткаринода, Люберецкий районда. Чыгышым белән Нырлаттан. Менә миңа Павлатов бирде инде, без күрше авыллар бит, бер колхоз гомер буе, бер колхозда тордык. Мөхсин апа да гомер турында җырлады.
кетсін. Alkışlarınız Bilgisi Rahmet Bircan Sakma. Енді şu mezgillerde kişi alkışların arasında Алсу Фатхуллинны шақырасы келіп, şu сәхнәбізге біздің şu ұшырашуымыздың себепшісі деп айтсам да дұрыс болашақ. Алсу апа, kişi alkışlar ишетесіз ме? Ишетесіз ме? Міне сізге бейтін, сізге. Біраз айтып өзім әні. Міне қазір халыққа мен көп обещать еттім. Теге группада отырғанда әрбіріңізге сөз берілі дедім. Ұялып отырмағыз дедім. Тұрып дедім, әйткенді күтмеше, өзіңіз тұрында сөйлеп, жырлысыңыз келсе жырлап, бейсіңіз келсе бейіп кетірге деп обещать еткен едім. Міне қайбышлардан Нұрзида апа болды, тағын қайбышлар бар еді ме? Жарар, бұсысы жарар. Бар еді ме? Біз бұнда екі күн екен. Жарар. Шunu için. Зато ненде, дұрыс ме айтайын? Зато ненде қоймышылар. Повезло бізге. Қазір нұрлаттарға көшкеш. Кімде менің мұнда өзім бір туған сіңілім бар гілгіне. Вот, білмеменді біз жырлап аламыз да, онарсың сөзіңні нәрседе болса етерге құтланып тұр. Міне, жабағат, менің тұрында көп айттылар енді. Әйе, біздің нұр түркімі. Нұр түркімі бізде концертлар, бүтін сабан тойлары, концертлар біздің гармонлар білен ұза. Мәскеу халқы гармонға сусаған. Бізді қаяғына ешпілер. Жамағат, төлеулі деп өлі көрмәгіз. Бүтін қая бұшқа жүребіз біз. Міне бүгінгі үйіштірілған бұл нәрсе біздіңді ұшырашу кешемізде барысы да бүтін артистлар. Міне Рафиқ, фотограф, міне кім жырлы барыбыз да жамағат бұшқа. Өлі көрмәгіз. Бізде бизнес жоқ. Вот. Шунсы, анары нәрсе... Қаян алайық аларына? Жоқ бейт? Қазір етіп, жырлап жүрейбіз, әйбек. Қазір енді бұл біз екеуін Найыл білән қазір сізге қайтам әлі туған яғыма деген жырны жырлаяшақпыз. Ол енді бик бітін интернет толған. Может быть, біләсіздер, қошылып бізге жырлағыз. Міне, ол жыр біз сіздің көңіллеріңізге жатыр деп ойлаймын. И бұл енді біздің нұрның дуэті деп аталы. Найыл буанықа түгел жәмәғет. Ол Олиян. Міне, дұрыслық білен барсын әлі. Бір Симбирский уезд бола өтінді ол. Міне, дұрысыңын әйткенде буаны өтіп жүрей тұрған кіші. Так что, біздікі де ерге бола. Ушылығыз еді. Репетициясыз жәмәді.
Бик рәхмәт көчле алкышларыгыз. Инде без дәвам итәбез. Хәзер Игнат бар? Юк, нишләп? Мы запомнили? Все, хорошо. Киләсе очрашуда, яме? Все, ловим на слове, да? Да? Все, хорошо. Алайса инде минем алсапа. Булмады инде ди. Хәзер инде барыбызга да бер сорау бар. Безнең Буа районында нинди танылган шәхесләрне беләсез? Бакый Урманчы. Так, тагы? Кем? Ринат Харис. Кем? Язучы. Исеме ничек? Барлас? Барлас Камал. Ничего себе. Кем? Әхмәт Рәшитов тагы? Раил Садриев. Кем әйтті? Молодец. Так. Илсор Муртазинны да ишеттем, әйбәт. Тагы? Кем? Рафаэль Дине Латиповлар. Конечно. Кем? Академик Суняев. Менә бит. Академиклардан килдек. Рамилә. Менә кем? Исемегез ничек сезнең? Нурания. Менә бит татар концертларының самый часто җырлаучы. Так, тагы нинди? Нурлаттан кем? Финанс министры Ахмеджанов, Ислам. Ислам Ахмеджанов, финанс министры. Мәдәният министры. Sizga u Shamila buyurgan, aymi? Eshik ochib, Shamila mı keldim? Bigayman. Так. Гомер Тылымбай. Кстати, Тылымбайлар бар мı onda? Bigayman. Endi Dina Kamaldinova. Aybat. Так, менә бит. Бер минутка җырлап авторы. Так. Кем? Әлфия Шамсуддинова. Кем? Әлфия, менә бит. Салам кыстыра беләсез сез? Эй, апа. Ишеттем. Бигәйбәт. Инде безнең танылган шикләрендә искә алдык. Һәм инде хәзер шушы мизгилләрдә ашалмасагыз, ашаласыз дип бер дә уйламаган идем. Булай сүз әйтер өчен генә әйттем. Шуңа күрә шушы мизгилләрдә безнең сәхнәбезгә Әхмәтләрне чакырасы килә. Көчле алкышларыгыз астында Тәнзилә Кармаева. Нишләптер сезгә алкышлар бик сай булды. Минем уйламыйча, шундый мөлаем ханым безнең шушы түребездә булгач, миңа калса бигрәк тә каты алкышлар булырга тиеш. Дөресме? Менә бит сорап алгач бу. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, якташлар. Әхмәттән кемдә булса бармы? Ну, Шәшкап Әхмәт бергә үскәндә, мин тоже Шәшкапта 82-83 елны укыган идем. Үзәк колхоз иде вакытында. Менә авыл дигәчтән балачак искә килеп төшә, әнкәйләр искә килеп төшә. Аннары соң инде менә без балачагында иң тәмле ризыкларның берсе дип санасак, Якмышка да карата ярып пешерелгән бәрәңге. Менә әлеге җырым да шул бәрәңгегә багышланган.
Hoş zamana tüge Ulum tırlı oş su pişire Lekil yarı pişken berengese Oğuz sularını gidere Dem tuttuğu bitip iletmedi Sütünü koydu erge yirgengi Yüzü salıvan kaynar ikmek buydu Buydu yarı pişken berengi Sütünü koydu erge yirgengi Yüzü salıvan kaynar ikmek buydu Buydu yarı pişken berengi Yüzü salıvan kaynar ikmek buydu Buydu yarı pişken berengi Buydu yarı pişken berengi Rahmet bütün. Бик рахмат сезгә. Инде әхмәт булгач, шәшкапны да узып булмас дип уйлыйм. Кече алкышларыбыз астында Наил абый Фәрхетдиновны чакырабыз безнең сәхнәбезгә. Наил абый кыска гына бер 45 минутка яме. Исәнмесез? Шәшкаплар, Гөлнистаннар, янтуганнар, Әхмәтләр, классташлар. Мына бүген инде шундый матур яхшы иттереп, Алсу безне җыштырды. Рәхмәт аларга бик зур. Токыландыра инде, конечно, сүздә юк. Бергә шулай җыелышырга булсын, очрашырга булсын, сирәк булса да, менә сабан туйларында дип әйттеләр, сабан туйларына барырга килергә кирәк. Буалар көчле бит инде, действительно. Вот, шуңа күрә давайте бергәләп, җыелышып, җырлашып, биешеп, күрешергә насыйп ятсын. Берәр җырланмак телим инде. Җир
Big rahmat Layla Bey. Менә бит. Инде киләсе авыл соңгы 5 ел эчендә минем өчен бигрәк тә теге таныш булмаса да, ләкин минем өчен ничектер ул авылның исемен ишеткәч җылы булып китә, чөнки булай теге уйласаң, Кайбыштан Камброд бик теге ерак, якын түгел. Бары тик Сыгытка барганда гына су якта кала. Әмма ләкин менә минем өчен ничектер ул якын, чөнки ул авылдан Наиля Акмаева. Наиля Рафаиловна беренчеләрдән булып мине Мәскәүгә килгәч каршы алучы. Үзенең кләш йөзләре белән мин дә бит бу районнан дип, без инде бергә эшләгән дәврдә бергәләшеп эш мәйдандык. Һәм инде Наиля Рафаиловна, сезнең өчен шушы алкышлар. Рәхмәт. Сәлам, Роберт. Хәерле кич, кадерле якташларым, кадерле балалар, хөрмәтле милләттәшләрем. Сезнең алдыгызда менә булай земляк буларак, якташ буларак чыгыш ясау, русча әйткәндә необычно. Һәр вакыт Әнвәр Умарович сезнең белән янәшә, җилкә белән җилкә. Фаил Мужипович сезнең белән җилкәгә куеп, татарларны Мәскәү шәһәрендә үстерү юлында хезмәт иттек, Аллага шөкер. Кул чабу алыйк әле. Мин бик шатмын бүген сезнең белән дус булып менә бу чарага килергә. Дөньядагы җир йөзендәге иң зур елгаларның берсе Иделебезне ашатып торучы, тукландырып торучы Зия буенда урнашкан безнең буабыз, безнең Буа районы. Әйе. Менә шушы безнең инде буалылар бик уңганнар, бик булганнар, бик шундый предпринимательныйлар алар, шундый. Монда татар сүзләре җитеп бетми. Менә инде шушы Зияне аны бит шулай ук кечкенә генә елгаларда ашатып торырга тиеш, әйме? Менә шушы Зиягә зур көч биреп торучы кечкенә генә елгалар, Карлы белән Чапказ елгалары кушылган җирдә безнең Ташкишу авылы. Ул инде яңа Ташкишу, безнең мишәрләр әйтеп йөриләр, Камброд диләр, Каменный Брод, ул вакыт анда Каменный Брод булган, Ташкишу булган. Ике абый эне килеп таштан ясаганнар кишу, шуңа күрә Ташкишу. Иске Ташкишуның тарихын кызганча каршы белмим. Менә шушында безнең авыл. Менә шушы авылдан чыккан кыз мин. Мин Казанда яшәдем башта. Анда мэриядә эшләдем. Аннары 2001 елда көчеп килгән идем Мәскәүгә. Ничектер шулай язмыш китереп ташлады һәм шундый шигырь язылды. Биредә дә шундый кичләр икән. Биредә дә шундый таң ата. Шулук кайын, шулук кояш икән, шулук яңгыр, шулук кар ява.
Шундай ук җил исә икән монда. Шул ук кышлар сайрый таңнарда. Шул ук урам, шул ук машиналар. Нәкъ шундай ук хәтта базарда. Ләкин нидер җитми, нидер борчый, күңел кылын нидер кимерә. Нидер. Беләм, таптым. Күңелем дусларыма тилмерә. Күрәсең, бик сагынганмын ул вакытта, килгән елларда. Әмма мин бик шатмын. Менә шушылай килгән мәлдә беренче үк сразу дип әйтмешли, татар мөхитенә чумдым. Менә бу милли мөхтәрияткә килеп чумдым. Фаил Мужипович, Фәрит Мухтасаров, Фәрит Фарисович мине үз кочагына алды. Беренче көннән үк мин татар дигән Мәскәү хәтле Мәскәү кадәр Мәскәүдә монда жу килеп икән. Татарлар концертлар куя, саман туйлар үткәрә. Мин шул хәрәкәткә кирип киттем. Аллага шөкер. Менә шулай. Бу Алсу, рәхмәт яусын сиңа. Шундый матур очрашу. Тагын алга таба зурлап, күбәеп, иң зур залларны тутырырга язсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Сабантуйны Люберцеда ничә ел элек? Тәлмушевич ничә ел элек булды икән ул? Килгән еллар иде. Сабантуй Мәскәү өлкәсендә Орехово, Зуевода беренче тапкыр алып бардым Мәскәү Сабантуен. Икенче тапкыр Люберцы шәһәрендә алып бардым. Аннан иде вәкиллеккә урнаштым. Вәкиллектә 12 ел эшләдем. Шунда мин сезнең барыгызны да билдем, барыгыз белән дә Аллага шөкер 12 ел эчендә бер тапкыр да бер сүзгә килешмәдек. Ничек шулай булган? Бер тапкыр да сезнең белән сүзгә килешмәдек. Һәр вакыт дус яшәдек. Сез миңа ярдәм итеп, мин сезгә ярдәм итеп. Алгада да шулай язсын. Рәхмәт ясын Әнвәр Умарович, сезгә дә бик зур рәхмәт. Сезнең белән дә бик дусбыз. Инде хәзер җырлап та үтәсе килә. Беләсезме, безнең авылда клуб дибез бит инде без, авылча. Клуб, менә юл чыгасың, менә монда клуб. Менә монда клуб, менә монда безнең өй. Өйнең тәрәзәсеннән клуб күренеп тора. Элек тузан туздырып шауып йөридек. Менә минем двоюродныйлар көбинде. Әйме, сүз әйтеп китим әле. Без 5 бала. 2 абыем Казанда, 2 апам Мәскәүдә. Берсе вәкиллектә эшли, шулай ук минем кебек мин киттем инде аннан. Бер апам, зур апам да эшли. Икенче апам татар мәктәбендә, зур Роза Жафяровна җитәкчелеге астында Эльмира ханым, торып басыгыз зинһар өчен. Ничә елдан бирле төрле милләт вәкилләрен, төрле милләт балаларына татар телен өйрәтә. Һәм шулай ук класс җитәкчесе булып эшли. Инде ничә ел булды, апа? 20 елдан бирле Мәскәүдә генә общество укытучылык 34 ул ак казанган укытучы инде безнең кулчабы балалар. Шулай. Менә шулай двоюродныйларым да монда. Ничектер шулай булган? Менә безнекеләр монда Казанга килгәннәр җыерылып. Шуны әйтеп үтәсем килә. Шул менә клуб тәрәзәсеннән күренеп тора. Ул ишек алды гел тузан иде. Соңгы кызганычка каршы, соңгы елларда инде келәм кебек чирәм үсә. Бер 10-15 ел. Әни белән әти китте инде. Әмма минем әнием бик ярата иде Гүзәл Уразованың Озак яшәнкәй, шатлык белән дигән җырын. Кызым, шуны гына җырлайын. Авылга кайткан саен концертта инде безне кертәләр. Обычно Ландыш ханым да, мине дә Ләйсән, Люция, Венера апаларны барсы да монда иделәр. Әмма әниләребез юк безнең инде. Кайберләребезнең бар. Менә һәрберегез уенда уйлап торсын әниләрен. Кемнәрнең исән, кадерләп торсын. Кемнәрнең инде исән түгел, дуга булып барсын. Рафик абый, кабызып җибәрегез.
Қойсаңдар инде біздің хақта Төбәк күзләріңні біздің қайтыр юлға Күтәсіңдір инде әрбір ялда Ишіп алдың сенің яшіл кілем Біз келмәге жүзген бәпке үлән Мәрхәмәтлі сенің еске сап көңілің Ұзақ яшәргә шатлық белән Изге тіләкләрне әйтеп барыгызга Сакланығыз дейіп ялгышлардан Бизәп гомерләрне аклык булсын җанда Зарланмагыз бергә ялгышлардан Ишеп алдың синең яшел келәм Без кайтмагач үскән бәпкә үлән Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең Озак яшәргә шатлык белән Әйткән сүзләреңне искә алган чакта Йөрәгендә яшәү көче арта Гомер күзләреңне узган чагында да Кабатлармын мин дә балаларга Ишеп алды синең яшел келәм Без кайтмагач үткән бәпкә үлән Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең Озак яшәргә шатлык белән Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең Озак яшәргә шатлык белән Рәхмәт сезгә бик зур. Нәйләр фәлән бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде дәвам итеп, шушы сәхнәбезгә, түребезгә Ландыш Минкенны чакырабыз, көчле алкышларыгызны туктатмагыз. Рәхмәт итегез. Хәерле кич, хөрмәтле дусларым, якташларым. Мин дә сезнең белән бүген күрешүебезгә, шушы мотор биналарда очрашуыбызга бик шатмын. Әлбәттә, безнең татарларда бик мотор бер әйтем бар бит, име? Оста барда телең тый, уңган барда кулың тый диләр. Менә шундый мотор җырчылардан соң чыгып сезнең кошыда җырлаулары, ой, хай җиңел түгел. Әйдәгез әле бергәләп әти-әниләребезнең яшь вакытындагы иң мотор җырларыбызның берсен тыңлап китәбез. Уйна, дустым, гармоныңны дип атала. Cinema
Mini jırlavan güyelerge Sin oynavan mini jırlavan Kalsın sağnıp seylerge Sin oynavan mini jırlavan Kalsın sağnıp Big zor rahmet. Sizning qarshida chiqish yasoqlari ayrim og'ir ekan, jamoat. Chunki siz bizning yoqdoshlarim bit menimsiz. Shunga ko'ra. Big rahmat sizga. Big rahmat, kuchli alqishlarimiz. Hamida bizning uchrashuvimizni davom etib sizning uchun tag'ida da yenadan bir jig'ibni bo'lak etesem keladi. Albatta endi biz turmush borishida boribizda baxt izlaymiz, boribizda boylik izlaymiz. Ammo lekin eng muhim aylarni unuttirgan mumkin. Bizning dunyoda eng selamatlik eng qiymat ayber. Shunga ko'ra shul turda da endi kelasi jirim sizning uchun ey Xudoyim sog'lik siring.
Elimin şu günlerden özel yollar tüzer Birgeleşen uzak yaşarır Ey Xudayım sağlık sırrım sinden Ağlarından kullar şatügey Ömür bilsen Rabbim sonlukta bil Şirli kışı sonsuz yüzgenimi Ömür bilsen Rabbim sonlukta bil Şirli kışı sonsuz yüzgenimi Бигз рахмат. Ну не надо, не останавливайтесь деп айтқан деймін. Бигз рахмат сізге. Енді қызғанышқа қаршы меңа шушы мезгілдерде енді кетерге де керек. Бары тек сізге muhterem якташлар, бик зур рахмет әйтәсе килә. Чөнки чынлап та татарлар мөхите, буалар мөхите әлбәттә безнең Мәскәүдә шундый зур дип бер дә уйламаган идем. Бу беренчесе. Икенчесе әлбәттә башка татарлар, башка өлкәләрдән татарлар белән аралашканда син кайсы яктан дигәч, мин горурланып, мин буаныкы дип әйтә алам. Чөнки безнең буалар ул бөтен буаларга буалалар. Һәм әлбәттә инде Алсу апага бик зур рәхмәт. Алсу апа миңа шалтыраткач, язгач, мин беренче иттереп әтигә шалтыраттым. Әйтәм, әти, мин беләсеңме кая барам? Кая барасың ди? Мин әйтәм, буалар җыенына. Кем оештыра аны ди? Мин әйтәм, Алсу апа. Беләм мин аны ди. Әйе, әлбәттә инде иң беренче булып миңа әтим дөрес эшлисең бар диде. Чөнки мин үземдә бер дә уйламыйча гына, бер дә шик китермичә башыма Алсу апага бик киләм дидем. Чөнки әлбәттә инде без балаларымда, татарларымда Мәскәүдә гомумән бик күп түгел, шуңа күрә балалар бер-берсен поддержать итәргә тиеш дип уйлыйм. Минем уйламыйча шулай. Һәм инде Алсу апа, сезгә бик зур рәхмәт шушы матур кичәбезне оештырган өчен. Һәм инде безнең шушы матур кичәбезне дәвам иттерү өчен сезгә микрофонны тапшырам. Җәмәгать, менә җибәрәсе килми дә бит, күзләремә яшьләр килде. Менә нәрсә сөйләде, бөтенесе дөрес. Шулай булды. Мин аны сезгә хәзер сөйләмәкче идем, ул үзе сөйләде дә бирелә. Менә ул шул кадәр дә шундый, менә ничек әйтәм, зур җирәкле кеше дип уйлыйм инде. Әле яшь кенәме, ул бит ак чәчләргә анда китәләр, монда китәләр. Бу тотты да киләм диде менә җәмәгать. Бер менә шуның өчен рәхмәт. Аның битендә Фирзәр Мортазин мине беләм дигән инде, белә инде дә бездән 3 километр бит торалар, без бер колхоз. Шуның өчен җәмәгать Робертка менә ничек дип әйтим инде. Җинау әйтигәлә рәхмәтне әйдәгез. Рәхмәт. Үзебезнең эшебездә зурдан зур уңышларга ирешүебезне менә телибез барыбыз да. Амин. Менә бик молодец инде. Аферин сиңа. Безне ташламагыз менә. Әле беренче генә булды, әйбит. Икенче дә чакырырбыз. Җәмәгать самый главный бушка бит. Түләргә булса, акча каян алыр иде? Дөресен әйтәр Роберт. Күпме түләргә тиешик без сиңа? Әйе. Җыеп аласыз, что ли? Якташлар дигәндә, менә миннән әни сораса, улым күпме түлим дисә, мин әнигә нәрсә әйтергә тиеш? Менә
Шуңа күрә минем уйлавымча без шушы бинада җыелганбыз икән, инде без барыбыз да сәваплы эш эшлибез дип уйлыйм мин. Чөнки без туган яктан еракта, беренчедән, икенчедән инде без күмәкләшеп яшәргә тиеш. Мин шулай дип уйлыйм. Білесіңі нәрсе, бұл туған яқ кішілер генә түгел, бұл 40-50 ел шәһәрдә менә татарча сөйләүдән, менә шулай җыелышулардан сусаган халык җыелган монда. Самое главное, шулай бит, дөрес бит? Һәм инде барыгызга да уңышлар телисе килә. Шулай күмәкләшеп, җыенышып яшәргә язсын, киләсе очрашуларга кадәр. Мин киттем, сез дәвам итәсез. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, бик зур. Менә шушындай яшьләр булганда, безнең татар бетмәсе уйлыйм мин. Әгәр дә без бетәбез инде. Әгәр менә шушындай яшь малайлар булганда эшләгәндә без бетмибез. Менә бу Малай, рокетны кызартып бетердек инде. Ландыш киләйде. Икенче эстафетаны ландыш минкины хәзер алып бара. Роберт, хәзер чабам синең артта. Hürmetli dostlar, beni şöyle taşlıyorlar indi tilese koya. Bana yar idiler indi buğay. Devam edemiz kişimizni. Min Kambrot kızı. Boya anlatamışı kaldım. Şulay Kambrot'ta 92 yılda okşayıp gitkeniyim indi men ondan, конечно. Kazanda yaşadım көп yıllar. Mene yazmış jilleri şulay Meskev'e taşlagaç, Meskev jirlerine getirip taşlagaç, sizning bilen yoqtaşlarım, milletteşlerim bilen oralaşıp yaşarga nasip buldu, Xudayning rahmeti. Bu benim tuğanım. Biz ikiden tuğanlar, birge okudık, birge üstük. Sizge hazır Bir sınıfta üst tuğanım yat bulmaydigan jirni taqdim etamiz. Sizlerin bilmem gafı iter. Bilgenleriniz birge jirmiz. Gımmerler öteler tizip, ötkenler sağına mezilip, doğan yırta, doğanların belen, doğan yırta, doğanların belen, serleşesiydi can telip, birge üsken doğanlar, halini Divalarga sırasıya Üstüğanın yar bulmay Yazmışlar türlü yazılgan Uğrav yolları da var Yollarını adaşkanda Yollarını adaşkanda Kulu suza tuğanlar Birge üsken tuğanlar Halini olar anlay Divalarga sırasıya Üstüğanın yad bulmay Birge üsken tuğanlar Halini olar anlay Divalarga sırasıya Üstüğanın yad bulmay Tuğanlarga bar dilegim Xudayım yollasın Bir mağı olsa da yolar Bir
ізме туған арасын. Бірге өскен туғаннар, хәліңе алар аңлай, тек оларға сер сыя, үз туғаның ят болмай. Бірге өскен туғаннар, хәліңе алар аңлай, тек оларға сер сыя, үз туғаның ят болмай. Тек оларға сер сыя, үз туғаның ят болмай. Майра, Майра. Бик зор рахмет. Ландыш Минкина. Мен. Hürmetli dostlar. Devam ederiz. Beylemimizde. Elbette bizden, конечно, bik mertebeli olup barığı işimiz gitti bu arada. Kızganışa karşı onun işi var. Şulay buluğa karamasdan işiraşkanbız iken devam ederiz şulay bit. Eyde güzeli, hazır her biringizge bulmasa da redler sayın birer egzemplar jırlarını torattılar buğay birgelep jırlıyız. Mene bu jır bizning eli yoktaşlarımızın gimini bulup kalır Allah bilse. Şulay bit. Birgelep jırlıyız. Rahim Kulov jırı. Buğa yağı. Birgelep jırlıyız. Bye.
Менә бу җырны һәрберегезгә таратып чыктык. Яттан өйрәнегез. Җәйкене очрашкач, шуның белән башлыйбыз бәйрәмебезне. Алла бирсә, яме? Очраш,